Ерак Оренбург шәһәреннән безнең тапшыруга җылы эчтәлекле котлау хаты килде. Иске Кулатка районының Бахтиевка авылында гомер кичерүче дусларын Абдрахманова Фәйма апаны 55 яшьлек матур юбилее белән чын күңелдән гаилә дуслары, Ахтамовлар гаиләсе, Флюра апа һәм Рөстәм абый котлыйлар. Гаилә дустыбыз булган якын кешебезне чын күңелдән матур юбилее белән котлап, ерак араларны якын итәсебез килә. Фәймә безнең бик тырыш, бик акыллы хатын. Ул үз тормышында 2 бишлегә лаеклы килеш бар вазифаларында үтәп килә. Менә дигән әни, яраткан хатын, өстәвенә бик олы җанлы әбекәй дә ул. Без кайткан сайын күрешеп, табыннар артында аралашабыз. Аның куллары дөрестән дә алтын, ә җаны бер тынгы белми. Кадерле тормыш иптәше белән алар бакчаларын гөл чәчкәгә күмәләр. Ә инде аларның җиләк-җимешләре, яшелчәләре дә елда молдан була. Өлеш итеп күчтәнәшкә дә барыбызга да җиткерәләр. Авылда да аларның гаиләләрен нык хөрмәт итәләр. Без дә аларны бик яратабыз. Фәймә, 2 бишле юбилееңдә нинди теләкләр сиңа җиткериксең? Әлбәттә, иң мөһиме сау-сәламәт булып, пар канатын кайрылмыйча, балалар, оныклар бәхетенә куанып, 100 яшеңә кадәр яшә. Бәлә-каза, кайгы-хәсрәт дигәннәре сезнең өйне гел читләтеп узсын. Туган томашаларыңның игътибарын, ихтирамын сизеп яшә. Һәм без дә озак еллар шушылай дус килеш гомер итик. Рәхмәт сыйган серләребез өчен, дөрес киңәшләрең һәм вакытында җылыткан сүзләрең өчен дә. Дустыбызга 55 тулды май уртасында. Димәк, үзе дә гомернең уртасы елгасында. Бәхетле ана да үзе, бик кадерле иптәш тә. Нык яраткан әбекәй дә, шөкер ул 55-тә. Аңа карап сыкланабыз, күзләр генә тимәсен. Дустыбызның яннарына бәла-каза килмәсен. Бәхетләрен мулдан теләп, шатлыкларын бирәбез. Бәйрәменә чәчкә тотып яннарына киләбез. Теләкләрем чын күңелдән барысын да кабул ит. Шул теләкләр хөрмәтендә 100 яшеңә кадәр җит. Хөрмәтле Фәймә апа, Оренбург шәһәреннән дусларыгыз җылы теләкләр белән бергә музыкаль күчтәнәш тә юллаганнар. Аны бергәләп тыңлыйк әле. Çiçekler, appak yazlar miken, ak ümitler miken gözlerde, aklı kızlar, aklı kuzlar ütken, ömür uzun indi tüslerde, ak güllerden, şancılısı alır, yüreklerge salasıydı. Ak çiçekler kırık appak bulur, saf күңелле қаласıydı. Yaşау деген татлы сүзгә сыйган, сер ачкычы кайда күңелләр, тан күзеннән Güya bizning ömür şık tamşısı bulup tüydüler. Ak güllerden şançılısı alır, yüreklerge salasıydı. Ak çiçekler kırık appak bulur, saf күңелле қаласıydı. Tacın, üze aşı jiller, şanlar yılı şul çaklı işlerge. Ak çiçekler yıldız bulup yanar, ümit nuru süngen kişlerde. Ak güllerde şancılısı olup, yüreklerge salasıydı. Ak çiçekler
көңілі қаласıydı. Ак güllerde can жылысы алып, yüreklerge sarasıydı. Ак şeşekler gibi kapak bulup, saf көңілі қаласıydı. Ак şeşekler gibi kapak bulup, saf көңілі қаласıydı. Saf көңілі қаласıydı.